аллы-гүллі чәчәкләріне болмады. Ол Гоголь урамындағы филармониядағы рояль астында өзінің балон курткасын идәнгә жайып айлар ойы яшәп, гастрольгә чыгып китәйді біздің бүйік жыршыларыбыз белән. Һәм ол аны бер кашанда зарланмыйча, шулай язмышының бер бүләк итеп кабул итеп, эшләрдә хезмәт итте, халкына тугрылыклы булып кала белгән бердән-бер музыкантларыбызның берсе. Ол Америкага гына беренче булып бармады. Ол бында үзебезнең ичебездә, үз милләт ичебездә Америка ашып яшәде. Һәм бер кашанда бер кемгә дә үзенең киңәшен жәлләмәде. Яшьләргә ул үзенең иң кыйммәтле киңәшләрен бирә иде. Җырчыларга бирә иде, чөнки ул бик грамотный музыкант, сафтатыш әйткәндә. Безне җырчыларны һәрвакытта әйтәләр инде, Сандугач диләр. Рөстәм урыны безне кышларга тыңләсәләр, аның урыны ул әлбәттә җәннәттер һәм җәннәт кышы булыр. Мин моңа бик ышанам һәм Ходай Тәгалә аны иң яраткан кол итеп кабул итә. Biz bik zor yoğaltı geçireriz. Bu yoğaltının biz bugünkü günün bari Rüstem'ne cesedin uzatığına itip kabul ederiz. Sonundan